TMTV. Selam dostlar, efirda Showbiz topshiruvі. Demek, men Landышник Majanova hozir sizga Tatar estradasining eng qaynar yangiliklarini yetkazishakman. Ketdik. Şuşu günlerde Tatar estradasının jirçilari yuqori Oslan yaqlarına barıp qartlar yurtunda шығыш yasadı. Bir de Aysulu Leron, Şeşke, İrsaf, Rüstem Zakirov buldu. Şulay Qozan şəhərinin Dostluq deb atalgan reabilitasiya üzəgində xayriya konsertida bo'lib uzdi. Alsu Azat Fazlıyevlar, Bulat Bayramov ham Leysan Gimayeva, Elnaz Safiulin balalar için tamaşa qo'ydi. Tatar radiosi DJ-lari Aysulu Leron ham Ramil Sharafiyev olib boruvchi bo'larak balalar bilan turli o'yinlarda o'ynadi. Әлеге xayriya konsertlarından şəp reportajda әзірләдік. Әлеге bir neçə kadr təqdim etəбез. Татарстанның ат казанган артисты Эльмира Калимуллина яңа клип төшергән. Сагындым дип аталган җырга төшерелгән әлеге клипне без тиздән экраннарыбызда күрәчәкбез. Бу хакта җырчы үзенең Instagram аккаунтында хәбәр итте. Димәк, Эльмирага уңышлар теләп, калабыз һәм клипне көтәбез. Татар җыры фестивале быел 20 еллык юбилейын үткәрә. Грандиоз тамашада сез яраткан иң популяр артистлар узган 200 елның иң популяр хитларын башкарачак. Шул ук вакытта Татар җыры 2019 проектын оештыручылар сезнең өчен бик күп сюрпризлар әзерләвендә әйтмичә булдыра алмыйм. Билетлар инде сатуда. Күптән түгел генә Башкортстан якларыннан мин дә үземнең ишле гаиләм белән гастрольләр куеп кайттым. Ә хәзер инде Казан концертына әзерләнәбез. 1 февраль көнне Уникс концертлар залына рәхим итегез. Билетлар инде сатуда. Күпләрегезнең яраткан юмористы, җырчы, алып баручы Әбри Хабриев яңа һөнәр үзләштерә. Байбулаттан кызыклы репортаж бергәләп карап үтик. Сәлем дускайлар, урамда күз айы хөкем сүрә, юлларда саз, машиналарда пычрана, шундыктан инде без бүген әлеге проблеманы шишәргә булдык. Белгәнегезчә без X Авто автомойкасында һәм инде бүгенге кунагыбыз безнең бер бәхетленең машинасын ялт итеп юып куячак. Әйе, ул бүген автомойщик ролендә булачак. Бүгенге кунагыбыз юморист, җырчы, минем коллега. Тагын нинди исемнәрең бар? Эфиопияның атказанган артисты Әбри Хабриев. Әбри, сәлам, хәлләр ничек? Аллаға шүкір, брат, Аллаға шүкір өзіңізді. Әйбәт, Аллаға шүкір. Беләсеңме, машина юганың бармы дип сорамыйм, ләкин автомойкада эшләгәнең бармы? Автомойкада эшләгән юк, но Арчада укыганда 4-нче микән, 5-нче микән курсларда біз Фәрит белән жестянкада эшләдек. Машина ясадык. Мин бер үзем 99-не ясап чыктым. Олсынча. Бөтен крылалары, капот, багаж, 4 ишеге, крыла, багажник. Футы, капот, багажник, кантикларына кадәр сыза, шпаклевать итә, шкурит итә, крылаларына шәрбеткән, аларны ясап. В общем, теге уктан конфет ясадык инде. Күрсәт әле кулыңны, кая әле. Бу алтын мәллә бу нәрсә? Алтын колы мәллә син? Бу алтын гына түгел, платиновый кол. Әбри, тагын нинди һөнәрләрең бар? Менә теге жестянчик булып эшләдең, җырчы, юморист, менә шулардан тыш тагын. Мин гомумән авылда бөтен итирәсендәге эшләрне үзем эшләргә яратам. Бетон ясый беләм, кирпич сала беләм, агач эшен беләм. Мунча салдың. Мунчаны салдым, гаражны абый белән икәү төзеп чыктык, түбә яба беләм. Сварочный аппарат алдың. Алдым, варит итә беләм. Ничә җырлап йөрисең соң алайса? Менә әгәр дә сәхнәдән китәсе булса, шушы өлкәгә керергә үземә җирлегә әзерлим. Менә бүген без синең белән заказ көтәбезме яки инде минекен генә шалт иттереп, ялт иттереп? Җо бирәм әйдә, жалкыштырмыйм миңа. Все, алайса без башлыйбыз. Әйдәгез безнең белән. Да.
Комплекс, пожалуйста, помойте, ладно? Менә шоу біз бара башлаганнан берле Аллага шөкер, машина алырга насыйп булды. Хәзер сиңа шушы машинаны җуарга кирәк булган диеме? Әзерме син? Мин заманында шулай ук шоу біз алып барган имне киттем икән дип үкенеп отырам хәзер. Ярар, актер хирларны алыйк biz кулыбызга. Юаларсың аз үзеңгә беләсеңме? Мен аккуратно гына. Тәртибен беләсеңме баш? Башта нәрсә сип. Башта су, аннан соң пена, аннан соң су белән ялт иттереп җиштиреп аласың. Башта падишах, башта. Әбри Хабриевтан өр-яңа һөнәр. Гомер буе автомойщик булган менә. Кем алайны шундый машина? Машинагызны юарга кирәк булса, чакырмыйча калмагыз. Без бит инде элек автомойкалар әле ул вакытта кыйбатый беренче машина алганда. Анда комплекс жуасын килсә, хәтта 14-га 600 сум түләргә кирәк иде. Не, шуңа күрә biz үзебез юып ияләнгән җегетләр. Шул шоу безнең 3нче чыгарылышыннан соң алырга насыйп булды инде миңа. Менә хәзер 5 бүлмәле фатирга ниятлим, Алла теләсә. Сезгә хотя бы микрофон ташып йөрүчеләр кирәк түгелме? Мин дә алыр идем. Безгә машина юучылар кирәк. Сезнең шикелле шундый теге профессиональ дәрәҗәдә юучылар күргән юк иде әле. Ваша машина готова. Спасибо. Юып бетердек. Аллага шөкер, әбри ишемәдеңме? Су чыланмадыңмы? Юк, все нормально. Барда тәртиптә. Әйдә мен Татарча. хәзер бәйнә-бәйнә сөйләп җибәр. Ничек хәлкәйләрең соңгарда ниләр белән шөгыльләнеп йөрисең? Гастрольләрне башлап җибәрдек. Инде без сентябрь ахырында кернәп яңа программаны шомартабыз. Менә Казанга әзерләнәбез. Хәзер менә Башкортстанга чыгып китәсе бар, Алла бирсә. Казанда инде менә 25-26 ноябрь көннәрендә Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе концертлар залында Алла бирсә 2 көн тамашамны күрсәтәм, яңа тамаша. Бернинди кабатлануларсыз, яңа номерлар, яңа пародия. Пародия былтыргы утрау номерының дәвамы. Быел икенче сериясын эшләдек. Барысы да яңаша, барысы да кызык булачак. Алла бирсә, бәлки әле әзерләнеп бетсә, кызым да үзенең сәләтләрен күрсәтер дип өметләнеп торам. Казан концертында. Әлбәттә, Казан концертында. Гастрольләрегезне башлап җибәрдегез бит инде, төрле төбәкләрдә булдыгыз. Халык ничек? Халык Аллага шөкер теләмичә генә килгән идек, нәрсә булыр икән дип, гомумән сезгә карата фикерне үзгәртеп кайтып киттек, яхшы концерт карап кайтып киттек дигәүчеләр елдан-ел арта гына бара. Менә синең концертыңда быел тагын кемнәрнең чыгышы көтелә Казан концертында? Үзебезнең төркем егетләре, кызлары дип инде бердән-бер кызыбыз бар, Алсу Хайретдинова. Ул былтырда үзенең матур, моңлы һәм көчле тавышы белән күпләрне сокландырды. Быел да яңа җырлары белән чыгачак. Быел менә клавишник егетебез Илмир Арсланов, ул шулай бик көчле тавышлы, бик Барысы да минем сабакташлар әле. Менә шуңа күрә әйтәм иде. Ул шулай ук клавишада да тора һәм җырлый да. Бик талантлы, безнең музыкантлар телендә бар инде, слухач ишетеп, шуны кабатлап уйный ала торган гитарист барлыкка килде. Гитарист таптык, үзе килде, хәтта сезгә гитарист кирәк икән диеп ишетеп Instagramга куйган идем. Менә аның белән инде хәзер әкренләп аранжировкалар өстендә эшләргә исәп бар, Алла бирсә киләчәктә. Һәм Фәрит, мин Фәрит белән ничек таныштыгыз сез 20 ел элек? 9нчы сыйныфны тәмамлаганнан соң Арча педагогия коллегиятенә укырга кердек, икебез дә бер төркемгә. Фәрит инде аңарчы
Хайраң 6 яшеннән санаса 10 ел тирәсе инде музыка мәктәбендә укыган кеше, белемле кеше иде, музыканың нәрсә икәнлеген белгән, баянга рәхәтләнеп теләсәң инде көйне уйный ала торган егет. Мин бер белемсез кирдем. Мин баянның нәрсә икәнлеген дә, кайсы тимәсенә баскач, кайдан ни тавыш чыгасын, нотаның кайда урнашканын берсен дә белмәйдем. Мин инде нүрәши булып кирдем. Фәрит инде опытный, теге стажлы булып, теге ничек дип әйтим. Машина ничек әйтәләр әле? Пробегом, вот, пробег белән кирде. Шунда танышып киттек. Берничә ел буе әле бер ел буе бергәдә тордык әле без аның белән. Фәрит инде ул вакытта ук кызыклар яза иде, чөнки безнең Арчада укыганда атна сайын пәнҗешәмбе көнне педколледжда, күллияттә факел дигән чара уза иде. Һәрбер төркем, анда 20ләп төркем бар иде бит. Һәрбер төркем шул кичәгә ниндидер бер күренеш әзерләргә тиеш. Кызыклымы ул, романтикмы, төрле нидә. Бар факелның темасы бар иде. Мәсәлән, быел бүгенге бу атнаның темасы шушындый. Шушы темага кагылышлы һәрбер КВН шикеллерәк әйбер. Тик монда теге тулысынча юмор түгел, жанрлар буенча сайлау иреге бар иде. Без инде атна сайын кызыклар язайык, кызыклар күрсәтәйек. 5-6 егет җыелышайык та, Фәрит инде үзәктә, әйдә булай табыз, Фәрит текстны яза да, без хуплыйбыз, тутырабыз, тулландырабыз, нитәбез дә, куеп карыйбыз, репетицияләрне ясыйбыз. Һәм атна сайын кәмит күрсәтәйек без. Анда без деревня дураковларны да кабатладык инде, ул Мунча ташыннан булган кызыкларны да үзгәртеп, үзебезчә яңартып, әбиләр дә, бабайлар да, гомумән нинди генә рольләргә кермәдек, нинди генә күренешләр күрсәтмәдек. Казанга килгәч инде менә мин Барс медиа компаниясе белән теләктәшлек белдерә башлагач, эш бергә эшли башлагач, продюсер әйтте: "Бармы синең берәр язучы кешең, юмор белән юмор тудыра алучы кешең бармы?" дигәч, иң беренче Фәрдискә килеп төштем, әйтәм: "Брат, син бит мәйтәм, Питкөлиятта укыганда яза идең." Әйтәм: "Тырышып кара, бер нәрсә эшләп кара." Шуннан соң Фәритне чакырдык, әкренләп тудыра башладык. Менә шуннан әкренләп инде зур сәхнәдәге икебезнең иҗат китеп барды. Аннан соң бергә баян белән җырларны үзгәртеп, номерлар ясый башладык. Пацан белән Ботаник шуннан килеп чыкты. Пацан белән Ботан килеп чыкты. Башта әле бомжлар бар иде, аннан соң акча җыю аны, һәрбер күп кенә җирләргә киләсен. Эй, энем 50 сум акча алып килгән имеш, сиңа акча бирергә, нишәп акча җыймадыгыз бүген дип концерттан кайтып. Филармониядагы концерттан соң ияләшкәннәр индеме? Телевизордан да күргәч, шулай дип китүчеләр дә бар. 50 сум булса да биреп китерим дип килгән идем, нишләп күрсәтмәдегез шул номерыгызны дип китүчеләр була. Апайлар инде бу күбесенчә өлкән яшьтәге апаларыбыз. Менә әбри хәзер шушы сораулардан арынып торып, башка бер сорауга күчәбез. Мансапак, монса әлегә бетеп торды. Хәзер мин сиңа бер сорау бирәм. Шушы сорауга җавапны син белсәң дә, җавап синнән кабул ителмәй. Ни өчен дигәндә, безнең менә шул безнең яңа сезоннан бер төрле формат барлыкка килде. Бу инде безнең рубрика "Контакты" дип атала. Хәзер алабыз синең телефоныңны. Шуннан берәр танылган кешегә шалтыратабыз һәм син шушы сорауны бирәсең. Әгәр дә ул кеше дөрес җавап бирә икән, ул да синдә молодецлар буласыз. Яме? Сорауны әйтимме инде? Менә әйтәсем уйлап кара әле. Бар бит менә безнең бит тиздән яңа ел җитә бит инде, Санта Клаус дигән образны беләсеңдер инде син шулаймы? Менә шушы Санта Клауслардан курку хисе нәрсә дип атала? Нинди фобия Санта Клауслардан курку? Син менә инде җавапның бер өлешен әйтеп бирдеңме инде миңа? Нинди өлкәдә әйе? Фобия сүзе булырга тиеш. Фобия бар. Санта Клауслардан курку. Курку инде үзе фобия. Яки ул сантафобия дип аталадыр. Яки клаустрофобия. Әйе. Клаустрофобия теге шын барлыгында бөтенләй башка бердән курку булыймы? Ләкин шушы чиракта менә клаустрофобия, Санта Клауслардан курку дигән аңлата икән. Менә кемгә шалтыратабыз хәзер? Әйдә, темага шалтыратасың. Громко говорительгә куясың да, башта әйт, мин шоу бездә дигән, синең ширәләр дигән. Ни хәл, братым? Әйбәт. Шоу без тапшыруында кунакта мен, син турыдан-туры эфирда яздырып баралар, сиңа бер сорау бирәсем килә. Монда яңа рубрик. Сүгенергә ярамый да? Сүгенергә ярамый, юк. Зинһар өчен. Сүгенергә, син бит мине беләсең, мин бит. Кара. Мин громкий связьгә куям, минем хатын акыллырак бит. Так, еще раз әйтәләр бит. Менә кара.
Менә Санта Клаустан курку дигән авыру бар икән. Менә шушы авыру ничек атала? Курку ул фобия. Курку ул фобия. Менә бу фобия сүзе анда бар. Классофобия билме? Ничек? Классофобияның диләрендә мин тиге ишеткәнем бар. Давай, рәхмәт, уңышлар сиңа, брат. Ладно, брат, рәхмәт, давай. Да. Яллар беләсин. Рәхмәт сине дә шулай ук. Давай. Сез икегез дә молодцылар, әфәриннәр. Клаустрофобия. Ә менә гомумән клаустрофобияның нәрсә икән беләсеңме син? Ялгышмасам, клаустрофобия ул менә караңгылыкта кысынкы Соңгы җирдән курку. җирләрдән курку. Менә лифт булырга мөмкин, ул подвал, идән асты бит, яки анда кичкенә бүлмәләр, караңгы бүлмәләр. Ул вакытта кешедә курку хисе, хәтта тыннары кысылырга мөмкин була. Ләкин ниндидер бер юморист клаустардан куркуны клаустрофобия дигәч, хәзер халык теленә шундай бер киткән. Ярар, алга таба дәвам итәбезме? Дәвам итәбез. Иң мөһиме, яңа ел көнне клаустрофоблар килмәсен. Әбрей, менә җырларны ничек сайлыйсың син? Җырларның кайсы җиренә игътибар итәсең? Әгәр дә менә син бит инде яңа сезонга әзерләнгәндә, үзеңнең җырларыңнан тышта бардыр бит инде җырлар, име? Кайсы җиренә күбрәк игътибар бирәсең? Минем быел җырланган җырларның якынча 70% үземнеке. 30%? Калган 30% башка авторлыктагы җырлар. Миңа иң мөһиме көй белән сүзләрнең идиллиясе. Аларның гармониясе бергә туры килүе. Радиода бит инде бар радио синең моңа хәтле ничә еллар дәвамында хәбәрләр дигән матур гына сәхифә хәзер ул алыштырылды супер әбригә. Бу үзеңнең идеяң идеме алыштыру буенча? Юк, бу радиобызның баш мөхәррире дустым Айвазның фикере, Айвазның идеясе. Инде хәбәрләре үзен урысча термин белән әйткәндә изжил. Әйбит үзенең эшен эшләде, үзенең яңалыкларын яңгыратты. Һәрбер өлкәдә, һәрбер эш өлкәсендә, һәрбер юнәлештә, һәрбер җирдә камилләшү кирәк, һәрбер җирдә яңалык кирәк. Бездә бит инде хәбәрләрендә фактлар гына булса, монда мәзәге дә бар, факты да бар, теге афоризмы да бар, теге урысчалаштырып әйтсәк, перебивкалар да бар безнең җырчылар белән. Монсы сезгә ничектер, безгә монсы күбрәк ошыймы? Минем шәхсән үземә дә бу ошый, әле мин аны иде бер айлык рубриканы эшләгәннән соң, яздырганнан соң, әйтәм, тыңлаганымда ишеткәндә нәрсә икән соң бу дип радионы кабызып, үзем теге тыңлап утырам, якынча теге хәбәрләрнең чыгу вакытын беләм. Әйтәм, менә яңгырага тиеш булган. Супер! Дип яңгырага. Күбрәк кайсы җир менә. Менә шу ансын үзең яңгыраттыңмы? Юк, анысы безнең музыкаль креаторыбыз Илдар Арсланов, Хомай, төркеме солисты эшләгән әйбер. Чөнки бөтен монтажын, яздыруын, продукцияны ул ясый. Хомай продакшн дип әйтсәк тә була инде бит. Ул әйберне мин катнашмыйм, кагылмыйм, мин барды киләм дә, яздырам да, кайтып китәм. Менә кайбер чаклар тыңлап утырам, менә шушы җиренә хәтта генә тыңлыйм. Менә күңелләремә якын булып китә инде шул теге. Ул бит инде факттан соң мәзәккә күчүме, мәзәктән соң җырга күчү, менә шундыйрак бер матур урын инде ул аның кыскача әйткәндә. Ахырына хәтле тыңлыйм, шул җире теге көтеп аласың инде син. Валамы, аннарсан тыңлау тагы да рәхәтрәк. Алга таба дәвам итәбез. Гаиләң ни хәлләрдә? Аллага шөкер, Аллага шөкер. Балалар үсә, хатын ел көннән көн шибәрләнә. Аның шибәрләнү өстендә бөтен көчемне түгәм. Кирәкле берне алып бирәм. Барасы җирне алып барам. Кызым инде 10 яшына тутырды. Инде менә 11-гә, 11нче яшенә килеп җитә. Минем кызым әле Фирдүс брат белән бер көнне туган. Туган көннәре бер көнне. 3 февраль. Без инде 4нче сыйныфта укыйбыз, татар мәктәбендә, татар гимназиясендә. Галимҗан Ибраһимов исемендәге 17нче номерлы татар гимназиясендә белем алабыз. Улым шуның менә нәкъ шушы гимназиянең янәшәсендә бер 25-30 метр янәшәдә генә урнашкан татар телендәге балалар бакчасына йөри. 168-186 соң мәктәпкә Алла бирсә киләсе елга. Быел улыма май аенда 6 яшь тулды. Киләсе елга 7-не тутыргач, көзләргә инде
мәктәпкә барабыз, инде әзерләү курсларына язылдык. Нәкъ менә шул кызым укыган мәктәпкә йөри. Шул ук укытучыга туры киләбез, Камиләнең укытучысына туры киләбез. Илмир Талгатовнага ул инде инглиз телләреннән, рус теленнән, татар теленнән, математикадан инде хәйран гына сүзләрне белә, әкренләп 6 яшь булса да инде әзмәз генә булса да яза, укый белә, саннарны куша ала белә. Һәм Мин ни укытучы турында әйтәсең мәлә дип торам. Һәм менә шуларның бөтенесен ул интернеттан карап өйрәнде. Мин берсендә шаккаттым, инглизчә саннарны 2 + 2 = 4 дип миңа математика өйрәтеп утыра. Кайткач күзләрем әйтәм каян өйрәнде әле вакытта. Әле бу якынча 1 ярты ел элек әле әзерлек курсларына язылмаганда. Бөтенесен YouTube'тан карап, YouTube каналлардан анда төрле видеолар куялар бит. Шуларны үзе карап, үзе өйрәнеп, үзлегеннән шушы әйберләрне ятлап утырган. Инглизчә төсләрне белә, саннарны белә, татарчада, русчада төсләрне, саннарны белә, куша ала белә. Теге зуррак саннарны бирсәң, була әйттереп утыра башлый, теге бармакларын санандыра башлый. Тик шуңа да карамастан җавапларын әйтә. Инде монысы сөендерәм, әйтәм, Аллага шөкер, теге белем ягыннан миңа ошаган дип куям инде. Шу теге бер сүз белән әйтсәк, мәктәпкә әзер дисәң дә була инде, әйме? Әлбәттә, әзер дисәң дә була. Әле менә узган атнада гына әзерлек курсларыннан кайтты да бирем биргәннәр инде инглизчә 4 төсне яттан белергә. Бу инде 4 кенә түгел, бу 6-7 төсне белә инде. Ма иш юк. Уже эшләнгән. Уже ятлаган, уже белә, аны теге нитәсе юк. Без аның белән үзебез дә инде шөгыльләнеп алабыз, ясал теге яңа сүзләрне, татар сүзләрен дә аңлатам инде, русчасының тәрҗемәләрен өйрәтеп. Татар садигына, татар балалар бакчасына йөрсәк тә, татар мәктәбендә йөрсәк тә, барыбер балалар үзара русча сөйләшәләр бит хәзер. Менә ул әйбер нитә, бераз гына кәефне төшерә. Тик өйгә кайткач, мин инде диннәрен алып, татарча сөйләшәгез, татарча дип кенә торам инде. Русча сөйләшә башласалар, ну-ка, ничек була ул татарча? Иким-иким килеп кенә булса да җабира, аннан соң инде төгәл җөмләнең яки сорауның, яки әйтәсе сүзнең ничек яңгырарга тиешлеген мин инде аңа әйтеп бирәм. Ятлаттырам, өйрәтәм. Мәктәп программасына хәзер кирип киттек. Хәзер инде сиңа да эшләр әзерләдек без. Хәзер беләсең, әкрен генә без син белән 5 сорауга мәктәп программасындагы 5 сорауга җавап биреп карарбыз. Бу беләсең, бу имтихан түгел, бу мен әйткән сан әйтә киләм. Имтихан түгел, бу бары тик үткәннәрне кабатлау, повторение мать учение. Шуңа күрә син әзерме? Әзердер инде. Әзерме юк, әйтә алмыйм. Җавап бирә алырмынмы, юкмы белмим. Яшерен батырын түгел, интернеттан карап язмаган булсам, мин дә кайберләренә җавап бирә алмаган булыр идем. Ничә ел элек мәктәпне тәмамладың? 2000 елда 9-нчы сыйныфны тәмамлап чыгып киттем, 19 ел булай. Яхшы. Менә 5 сорау, беренче сорау бу инде безнең тарих өлкәсендә тарих белән ничегрәк син? Тарихны әллә нәрсә бик яратып бетермәдем мин. Тик укыдым. Нигәдер белмим нәрсәгә икән. Безнең тарих укытучысы да бик әйбәт укытучы иде. Шундый яхшы укытучы, мин мәктәптә укыганда укыдым бөтенесен дә өйрәндем. Тик ул өлкәдә эшләмәгәч, вакыт узуга алар барбер мәгълүматлар онытыла. Арчада укыганда шулай ук безнең тарих укытучысы бик көчле. Безгә хәтта соннарга кадәр ятлата иде. Бөек Ватан сугышының без төркем белән теге энциклопедия булып чыгая. Кайда нинди сугышта ничә танк катнашкан, ничә кеше барган, ничәнче елда, ничәнче көндә белән бөтен саннарны яттан белдертәләр. Ничә көн барган ул сугыш, кая барганнар, ничә километр, һәрбер санны ятлата сорый иде. Һәм без ятларга мәҗбүр булай, хәтта безнең гомуми дәфтәрдә, конспект язылган дәфтәрдә саннарны аерым билгеләп куя идем мин. Менә монда хәзер бу иң авыр сорау, әйтергә кирәк. Алар гайдан берсе дә истә түгел. Юк, монысы Бөек Ватан сугышына да калмый. Монысы малай Англия ничәнче елда барлыкка килгән? Англия. Основана. Якын чагына беләсеңме? Якын чагына. Американы Колумб ничәнче елда чыккан әле ул? Шуннан этенеп китмәкче буласың. Шуннан алдырак. Англия. Әйтәм мин сиңа әйтим менә Англия. Анда бит инде безнең шулай ук Шотландия баранда, бит бөек патшалык бит инде, Великое Королевство Шотландиядә янәшәдә. Миңа калса шотландлар элекеге викинглар Норвегия тирәсендә бит инде. Кайдыр шул якларда булган. Безнең эраның
деп әйтик 500-600 елларында, 5-6 ғасырлар бит. Якынча туры китердең 927-28. Менә шундыйрак вариантлар анда 927, 928. Шушы елларда Англия барлыкка килгән икән. Белмим буларны. Әлбәттә, икенчесе менә русчалаштырып әйтәм, сумма углов треугольника, почмакларның почмаклар суммасы. Үч почмакның почмаклар суммасы ялгышмасам 180 грамм. Әлбәттә, 180. Өченче сорау, иң зур океан. Иң зур океан ул безнең Тын океан. Тын океан. Дүртенчесе бу инде безнең татар әдәбиятыннан Мукамай шигыре ничек башлана? Беләсеңме Мукамайны? Эй, Мукамай, син нишләдең? Арттан килеп. Мин дә шулай дип уйлыйдым аны, теге искә төште. Беләсеңме ничек башлана? Белмим. Белмим. Әллә Әллә бик озакка ахыры мәңге оныталмамын дип. Аннан соң 5-нчесе бу инде безнең шулай яңа ел тематикасына күбрәк багышланган. Соң беләсең инде Кыш бабайның түгел, Дед Морозның туган ягы. Великий Устюг. Әйе. Шулай итеп, Төрле җирдә төрлечә әйтелә. шулай итеп, менә бу безнең имтихан булмаса да 5-ле билгесенә бәяләп була. Кар кызының туган ягы. Кар кызының туган ягын Дед Мороздан сорарга кирәк. Кострама. Кострама, беләйдем мин аны. Сине. Әйе, рәхмәт. Киттек алга таба сорау. Менә синең Инстаграмыңа сәяхәт кылып караган идек без бер көнне 88 меңнән арткан подписчикларың. Син инде шушы подписчиклар ярдәмендә теге реклама файдасына ташламалар алганың бармы? Бар әлбәттә, бар. Реклама буенча еш чыгалар. Тик мин рекламаны ясаган чиракта кай вакыт беләсезме ничек була? Сез бартерга шисезме реклама сездә күпме тора? Бәяләрне әйтәм дә инде. Бартерга инде әйтәм, шулай бәясен шулай. Без сезне менә монда чакырабыз, монда килегез, безгә килеп карагыз. Әгәр дә минем билгеле бер әйбергә күңел тартмый икән, мин ул җиргә бармаска тырышам. Бармыйм, бик рекламаламыйм. Әгәр дә инде мәсәлән, үземә киләчәктә кирәк булырга мөмкин әйбер икән, яки башка кешеләргә файда китерергә мөмкин икән, әлбәттә аны рекламалауга алынсаң була. Тик мин рекламаны, менә реклама, килегез, карагыз, менә шундый бәяләр, шундый урын, тегесе бик чыгарга яратмыйм. Реклама булырга тиеш беләсеңме? Менә мин нәрсәгә телевидениедән кызыклы, эчтәлекле юморга бай рекламаларны карарга. Алар күбрәк тарта. Нәкъ рекламаның да шундыйрак урысча бер термин бар, ненавязчиво. Кешегә якмый торган иттереп ясарга тырышам, булып чыгадырмы, юктырмы, миңа билгесез. Рекламасы да булмый, чөнки кай вакыт дуслар берәр кибет ачып җибәрәйме, яки берәр эш белән, бизнес белән шөгыльләнә башлыйлар. Мин дусларга һәр вакыт ярдәм итәргә яланган. Безвозмездно. Бәягә түгел, шын йөрәктән, аның өчен нәрсәдер таләп итмәенчә ярдәм итәргә яратам, ярдәм итәргә тырышам. Һәм менә соңгы арада шулай күп кенә дуслар бизнес белән шөгыльләнә башладылар. Аларга әлбәттә рекламаны куймыйча мин берничә тә булдырам, чөнки минем тарафтан 88 мең язылучының күрсен шунда 10 меңе. Әйме? 10 меңнең yazılsın şunda 1 menge. 1 mengning 100 kişisi iste kaldırsın. Şu 100 kişinin 10'sı kilsin. 10 kişi kildi. Faydadan түгел. 10 kişi kildi. Şundan da hizmetinin servis diп әйтәбез инде. Servisning yaxşı икәнлеген аңлады. Ул әлбәттә үзенең дусларына таратачак. Һәм менә монда инде Сарафан радиосы эшли башлый. Кара берсе әйтергә мөмкин. Барган дусты мәсәлән әйтергә мөмкин. Инстаграмга куйган мөмкин, берсе исендә калдыра шуның әйбәт. Кара син тагында барган яң ничек? Әйбәт, кстати, брат, барып кайталар сиңа. Шикарный урын, шәп урын, әйбәт эшләделәр. Ул китә. Ул кайта күңеле, кайфы яхшы, канагать. Ул тагын кемгәдер әйтә. Менә Сарафан радиосы, минем туйлар өлкәсендә нәкъ менә шушы Сарафан радиосы эшли. Мин бер кайда да телевидениегә да, радиога да, интернет сайтларга да, Instagram сервисларга бер кайчанда үземне теге туйлар алып баручы, мәҗлесләр алып баручыларга рекламалар урнаштырганым юк.
бой бернеме гом алганда теге үне бетермим, аңлап бетермим. Бардыр, ну, кемгәдер кирәктер инде, улай бит. Тик мен инде 16 ел бу өлкәдә эшлим. 16 ел була декабрьдә. 16 ел бу өлкәдә эшләү дәверендә инде нинди генә туйларны күрмәдем, нинди генә мәҗлесләр уздырмадым дигәннән, тәҗрибә әлбәттә елдан ел туплана, арта, тагы да кызыграк иттереп уздырырга тырышасың, тагы да байрак иттереп үткәрергә тырышасың бит инде мәҗлесләрне, сценарийны бераз гына кернәп үзгәртәсең, алыштырасың дигәндәй. Һәм шушы 16 ел эчендә эшләү үзен күрсәтә, сарафан радиосы эшли. Миңа 2 көннең берендә яки көн сайын диярлек сез мәҗлесләр алып барасыз бит, бу көнегез бушмы, бәясе күпме була дип көндәлек язып торалар. Һәм Аллага шөкер, бу өлкәдә теге кытлык кичергәнем юк. Мин яратып эшлим. Туйларны яратып алып барам. Нидер бер ахаң бар анда туйда. Нидер бер атмосфера бар аларда. Әлбәттә, әгәр дә туйны теге тостларсыз уздырсаң, мин шулай итеп уздырам. Чөнки ул тост хәзер бер кешегә дә кирәк әйбер түгел. Шул бер 5-6 теләкне туй буе шәниләрдә чәйнер, аның яңалыгы юк. Ул инде искелек калды, урысча эшле пережиток. Һәм булай рәхәтләнеп, үз җаеңа, үз көеңә, уеннарын уйнатып, җырларын җырлатып, үзең җырлап, кунаклар белән алмаш-тилмәш килеп, шунда әвеш-тәвеш килеп дигәндәй кызыклар ясап, күпкә кызыграк, күпкә рәхәтрәк узып китә. Һәм синең кызыкларыңнан халык эләктереп алып, сиңа җавап иттереп, ха дип кайтарса, ул тагы да рәхәтрәк. Эшләүе тагы да җиңелрәк. Шуңа күрә реклама ул һәрбер эштә, һәрбер өлкәдә кирәк. Рекламага мин һәр вакыт җиңел карадым. Бер вакытта да психланмадым. Чыгарымнан чыкмадым, чөнки үзеңнең эшеңне алга этәрәсең килсә, алга җибәрәсең килсә, әлбәттә аны рекламаларга кирәк. Инде без артистлар, безнең битен язылучыларыбыз күп. Безнең аша шушы үзләренең эшләрен башлап җибәрүче эшмәкәрләр үзләренең бизнесларын, үзләренең продукцияларын киң җәмәгатьчелеккә тарата ала. Һәм аның турында информацияны яхшылап бирә ала. Шулай ук Instagramда менә әле бүген генә куйдың бугаймы, үзеңнең концертыңа 2 кешелек чакыру билет уйнатасың, саны да рекламалаштырыйк инде без име. Кирип катнашсыннармы? Катнашыгыз Instagram битендә видео язма, кичә монтажларын ясап, үзем өйдә эшләп утырдым. Мин бөтен видеоларында, концертка бөтен фоннарны, бөтен җырларның видеоларын үзем эшлим өйдә. Кешегә эшләткәнем юк. Бу өлкәдә бик канитель, әлбәттә кеше бит. 2 кешелек чакыру билеты уйнатам, үземнең Instagram аккаунтымда уйнатам, бу тапшыру кысаларында түгел. Аның өчен бартык керергә, минем аккаунтка язылган булырга тиешсез һәм әлеге видео язма астында комментарий формасында 3 дустыгызны билгеләргә кирәк. Шулай әбригә язылгач, миңа язылсагыз тагы да әйбәтрәк. Приветствует. Әлбәттә. Берәсең әбри, менә хәзер безнең тапшырубызның ахырында тагын бер сорау бар. Бу инде безнең актык сорау, ләкин бу сорау сер. Менә ахыргы сорау безнең сер. Шушы конверт эчендә, менә шушы конверт эчендә матур гына әйтеп синең серлегеңне язып куйдык. Синең биографияң өйрәнеп утырганда бер әйбергә тап булдык. Шулай берне монда без инде яздык. Хәзер шушы конвертны ачасың, шушы сереңне укыйсың. Әгәр дә инде халыкка таратасың килсә шушы серне име, без сиңа шушы конверт белән берлектә әле менә шушы матур гына әйтеп, шушы купюраны тапшырабыз. Бу шын тотып кара. Тишекләре бармы? Кара, үзең әйтмешли. Тишекләре бармы? Тишекләре бар, шын. Шушы серне ачсаң гына, яме? Әйе, Аллага тапшырып, нитеп кара, ачып кара, нәрсә булыр микән анда? Ничек? Сволочларсыз. 5000-гә генә бу серне ачып буламы? Юк. Ачырга җыенмыйсың димәк, име? Түгел, бу уйлап табылган әйбер бит бу. Номер әйтергә куркыныч бит. Ярар, син әйтергә җыенмасаң, без бу әйберне юк итәбез, моның турында бер кеше дә белмәячәк. Шушы акча безгә кире кайтачак, шуңа күрә Һәрбер артист белән шулай эшлисеңме ул? кемнең серләрен табабыз, шуңа инде язып куябыз. Кайбер кешенең серен табып булмый бит әле. Мин шундый да.
Менә, ярар, моны юк итәбез, әбри. Шушы әйберне әйтмибез. Хәзер инде микрофон үзеңә тапшырам. Гадәттәгечә, барлык гореф-гадәтләрдән тайпылмыйча, ахырга таба үзеңнең яраткан тамашачыларыңа, безнең караучыларыбызга рәхмәт сүзен тапшырсаң була, рәхим ит. Хөрмәтле ТМТV Татмус ТВ каналын караучы якын дуслар, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле татар җанлы тамашачылар. Татар җырын, татар моңын, татар ахаңын үз иткән тамашачылар. Инде соңгы елларда вазгыять шулай китте, телебез әкренләп ничектер сәерлек чорында, сәерлек дулкынында бар тик әйтәсе килгән сүзем, әйтәсе килгән фикерем шул гына. Милләтне саклап калыйк. Үзебезнең телебезне югалтмыйк, безнең тел матурлыгы буенча дөньяда 3нче урында тора. Яңгырашы буенча, ул бик матур тел, ул бик эчкерсез тел. Татарча сөйләшик өйдә, татарча сөйләшик җәмәгать урыннарында, татарча сөйләшик концертларда, театрларда, үз белән, дусларыбыз белән татар телендә аралашыйк. Һәм бартык шул чиракта гына безнең телебез яшәячәк, безнең телебез алга таба үсәчәк. Һәм инде әлбәттә татар каналларын, татар радиостанцияларын, татар газета журналларын, татар сайтларын карап барып, укып барып, без бартык шул чиракта гына үзебезнең милләтебезне милләт буларак, татар милләте, бөек татар милләте буларак саклап кала алачакбыз. Уңышлар барыгызга да зур рәхмәт. Зур рәхмәт сиңа, зур рәхмәт Татмус ТВ каналына. Пока-пока. Рәхмәт әбри килгәнеңә, рәхмәт бик зур. Машинаны юганыңа рәхмәт бик зур. Әле сүз уңын әйтергә кирәк. X-Авто автомойкасына килсәгез, бәлки әбри сезне каршы алып, сезнең машинагызда юып җибәрер име? Туры килсә. Үземә туры килер, үземә шушында килергә туры килсә ярый әле теге. Шуңа күрә рәхим итегез, бик сыйфатлы итеп юып бирәләр. Михаил Мили урамы 49-нчы йорт. Бүгенгә сезнең белән саубулашабыз, әбри синең белән дә концертыңа халык килсен, барысын да чакырабыз. 25-26 ноябрь филармония. Без дә киләбез әле, Алла бирсә яме, бирсәң шуңа күрә сез дә килегез. Кыскасы шәп булачак, кызык булачак, әбри чакыра, мин дә чакырам. Шоу без йолдызлар турында барысын да беләбез. Пока. Пока. Шуның белән кайнар яңалыклар тәмам. Аларны сезгә мин, Ландыш Нимаҗанов җиткердем. Шоу без йолдызлар турында барысын да беләбез.